Үзенең гомерен саклagан өчен кешене төрмәгә утыртырга кирәкме? Депутатлар законга үзгәрешләр кертү тәкъдиме белән чыкты. Саклану шикләрен кем билгели? Үзгәрешләр кирәкме? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет, ягъни битарафлык билгесе. Дөрестән, электә булган инде ул саклану чаралары, хәзердә һәр даим күреп торабыз, соңгы араларда масса күләм мәгълүмат чараларына да еш чыга башлады әлеге тема. Һәм кемнедер утырталар, кемнедер аклыйлар дигән кебек. Тулаем алганда, менә бу Җинаять кодексының 30-нчы маддәсе, Рафил әфәнде, ни дәрәҗәдә камил дип уйлыйсыз? Үзен саклау кирәк инде ул. Дөньяда, бөтен дөньяда бар инде, бөтен илләрдә бар инде ул. Бездә дә шул бар инде ул. Анда язып чыкканнарын законда бөтенсен. Безнең күбесенчә арттырып җибәрәбез без. Без кеше турында уйламыйбыз, икенче як турында күбрәк уйлыйбыз. Өйгә керәләр, өйдә кыйныйлар, кулларында пычак, мин аларны атып үтердем. Мин кирип киттем алар урынына төрмәгә. Алайда булырга була. Менә ансы бик дөрес түгел дип аңлыйм мин. Һәм төрле очраклар бар бит әле. Мәсәлән, шул ук чит илдә Америкада без тапшыру алдыннан сөйләшкән идек. Мәсәлән, минем өем, минем хуҗалыгым, мин анда нәрсә эшләргә телим һәм саклану ягыннан да мин аннан якланган дип әйтеп буламы? Бездә ни өчен алай түгел, Зөбәйдә ханым? Менә сез 30-нчы маддә турында әйттегез, Җинаять кодексының. Анда бик әйбәт дип әйтелгән үзеңне саклау турында. Үзеңне саклау үзеңнең яки якыннарыңның яки башка кешеләрнең законлы мәнфәгатьләрен яклап кылынган гамәл. Шулай дип бирелгән. Һәм моннан да артык берни дә әйтеп булмый. Һәм монда закон чыгаручы депутатларга әйтәм мин, сез кирәкмәгән җирдән эзләмәгез дип. Бүгенге көндә үзеңне саклау, аның кысалары һәм үзеңне саклауның кысалары кайсы вакытта арта, буларның барысы өчен дә законда, Җинаятлар кодексында маддәләр җитәрлек. Бу шикләрне кем билгеләргә тиеш? Бу шикләрне һәрбер эшне караган вакытта тикшерүче һәм суд билгели. Һәм бу очракта бәлки менә инде без әлеге дә баягы психологларга да килеп җитәргә тиештер. Аннан соң инде әлбәттә чикләр сиңа пычак белән ябышалар икән, син аны атып үтергәнсең икән, монда чикләү кысаларына чыгылган дип әйтеп булмый. Безнең бөтен бәла шунда, бездә законнар камил түгел дип әйтеп булмый. Мин әйтәм, минем үземнең иркемнән килсә, мин 1961 елда кабул ителгән Җинаятлар кодексын бүгенге көндә кайтарып, шуны бүгенге көннәргә туры китергән кагыйдә маддәләрен генә арттырып алып барыр идем. Үзеңне саклау кысалары һәм аның кысаларын арттырган вакытта җаваплылык турындагы маддәләр, алар барысы да җитәрлек. Бары тик аны кулланучы кешеләр, тикшерүчеләр һәм эш караучы судьялар һәрбер очракны индивидуаль рәвештә карап, ниндидер бер фикергә килергә тиеш. Бармы монда, юкмы монда? Бик җентыклап тикшерү. Бу очрактан кануннар, законнар камилдер, күпмедер дәрәҗәдә. Чыгарылган карарлар ничек уйлыйсыз, Айсылу ханым? Камил микән? Төрле очракта бит төрлечә чыгаралар карарында. Кемдер сакланырга мөмкин, ләкин аны шулай ук җинаятчы итеп күрәләр. Кемдер киресенчә ташланырга мөмкин, ләкин аны аклыйлар. Менә бу очракта урталыкны ничек табырга икән? Менә әгәр дә без телевизордан яки интернеттан карый башласак, мондый тарихларны кешеләр язалар инде. Шуннан да менә мин үземне үзем саклап, шулай үземне яклап чыктым, миңа моның өчен реаль срок бирделәр дип. Ләкин әгәр дә бу мин инде юридик яктан моны бәяли алмыйм, ләкин шул ук вакытта әгәр дә бу маддә эшләүдән туктаса, ничек була инде? Мин бер ачуым килгән кешене үземнең өйгә чакырам да, аны bir свидетельләрсез, bir кемсез атып үтерәм дә, миңа бер нәрсә булмый, ул миңа ябышты, ул мине кыйнады дип мин әйтә алам, яки ул миңа анда атырга теләде, үтергә теләде дип. Шулай булып чыга түгелме соң инде бу? Әгәр дә мондый маддә булмаса, һәм моның шикләре билгеләнмәсә берәр ничек. Менә мин юрист булмыйчарак шундый сорау бирәм. Шикләре монда мин депутатларда җүләр түгел инде, алар анда акыллы кешеләр сайланып куелгандыр. Алар ул шикләрне чикләү чикнең чигенә чыкканысын саклау чигенә чыккан өчен җаваплылыкны битергә уйламыйлардыр. Беренчедән, мин сезгә әйтергә уйлыйм, аны киңәйтергә мөмкиндер. Мин сезгә әйтергә уйлыйм, бүгенге көндә саклауның чигенә чыккан өчен ике очракта җавап бирәләр. Әгәр дә кешенең сәламәтлегенә авыр һәм урта дәрәҗәдәге зыян килсә, яки кеше үлсә бу вакытта. Бар шул вакытта гына. Әгәр дә җиңел тән җәрәхәтләр ясалып, тегендә кыйнаулар булганда гына монда җинаять җаваплылыгы каралмый. Инде менә әйтәсез бит инде, утыртып куярга кирәкме дигән вакытта, бу маддәләрнең һәр кайсында җинаять җәзасы каралган.
анда ул төзәтү эше дә, анда ул штраф та, анда ул иректән мәхрүтүдә бары тик 2 елга кадәр генә күрсәтелгән. Шуңа күрә шул законны кулланучыларның кулында җитәрлек закон бар. Аның минем бер иск адвокатым бар, мәрхүмә элеккегетән эшләп килгән Розапа. Сөйли башлаганда сөйли торган иде. Иптәш судьялар законның диапазоны киң инде аның. Булай да карарга була, тегеләй дә карарга була дип. Менә шул диапазоны киң һәм ул диапазонны урынлы куллану кирәк. Һәм кайбер очракларда әле аерым индивидуаль рәвештә дә карарга кирәктер. Руслан әфәнде, безнең халыкка кирәкме менә мондый үзгәрешләр? Ничек уйлыйсыз? Төрле, мәсәлән, элек булган хәлләрне искә алып, аларның карарларын шулай ук инде күпмедер дәрәҗәдә фикерләгән. Беләсезме, 1937 елда кабул ителгән конституция дөньядагы иң прогрессив һәм иң алдынгы конституция иде. Тик ул чынга ашырылмады, кызганычка каршы. Хәзерге вакытта да безнең кануннар бар, алар чыннан да прогрессив. Тик аларның теге практик ягыннан алар бик аксый. Чөнки безнең тикшерү органнары, следствие дибез инде, шул вакытта хөкемдар, ягъни судьялар, алар оправдательный неләрне, карарларны чыгармый, кызганычка каршы. Мәсәлән, ул билгеле статистика инде 34-38 елдагы карарларны карасаң, анда 10% оправдательный неләр, карарлар. Хәзерге вакытта 0,2, кызганычка каршы. Шуңа күрә, әгәр дә кеше бу системага эләгә икән, менә бу тикшерү системасына, демәк, анарга күпчелек очракта аны ни мәхрүм итәләр. Иректән яисә анда условный срок бирәләр, яисә штраф. Шуңа күрә монда барлык системаны үзгәртергә кирәк, минемчә. Чөнки Рафил әфәнде дөрес әйтте, кызганычка каршы безнең кеше хокукларына игътибар ителми. Игътибар ителми, чөнки һаман да кеше хокукларын кысалар, һаман да ничек тә булса аны төрле яклап интектерәләр, кызганычка каршы. Әле кайбер очракларда бит, кайбер дип, бәлки күбесендә дә шулайдыр, бәлки ялгышамдыр. Кешенең ике генә сайлау мөмкинлеге булырга мөмкин. Я аны үтерәләр, я ул үтерә дигәндәй. Һәм аның бүтән сайлау мөмкинлекләре дә юктыр. Менә бу очракта ничегрәк эшләргә икән, Рифат әфәнде? Билгеле, үзеңне саклауның минем фикерем иң беренче конфликтны ничек тә йомшартырга һәм булдырмаска тырышырга кирәк. Чөнки күп чиракта юктан гына башлана һәм кызып китәләр. Рафил әфәнде бәлки хәтерлидер, бәлки мин ялгышамдыр. Казанда шундый әйбер булды бугай 90-нчы еллар башында, берсе тартып чыгара газовый револьвер. Каршы яктагы бит белми аның газовый икән. Ул чын тартып чыгара да ата да үтерә. Провокация беренче пострадавший ягыннан. Әгәр дә ул револьверын тартып чыгармаган булса, ул да исән булган булыр иде, тегесе дә төрмәдә утырмаган булыр иде. Шуңа күрә менә бик матур күрсәтәләр, интернетта да төрле мәктәпләр бар, үз-үзеңне саклау буенча ничек җиңел генә әйләндереп җибәрәләр анда хатын. Әкият бу. Ничек бу хатын-кызлар ул әҗмәүр кебек ирне бер ничек тә алар үзләрен көч белән саклый алмаячаклар. Ал бара ялваралар. Энем, җаным, җибәр, менә алтының ал, кит. Фикерегезне онытмагыз, сезнең сүзләргә кагылышлы видеоязма бар, аннары дәвам иттерербез. Икенчесе, анар инде корал белән ата башлый. Менә монда шулай ук, бер ягы сакланучы, бер ягы һөҗүмче итеп бәяләргә мөмкиндер. Соң өстеңә балта белән килгәндә атасың инде? Воздушка белән ата. Менә монда классический случай инде бу. Монда провокацияны да карарга. Провокацияны үз-үзеңне саклауның да. Мондай очраклар күп буладыр инде безнең җәмгыятьтә дә. Бүген дә тагын бер искәрмә ясыйк әле. Рифат әфәнде, сез ялгышмасам шулай ук әлеге очраклар белән очрашкансыздыр. Һәм монда әле сезнең шулай ук инде спорт ягыннан да ниндер тәҗрибә булуыгызны исәпкә алырга кирәктер. Мин тумыштан бик көчле идем, минем кушаматым да иде. Ләкин миңа үз гомеремдә бер тапкырда сугышырга туры килмәде дияргә мөмкин. Минем кешенең йөзенә дә суккан булмады, чөнки ул үзенең психология яктан шулайдыр. Икенче яктан, менә шулай курып чак, беренчесендә мин кеше белән сөйләшә алдым. Энем, ялгышасың, үзеңгә дә куркыныч куясың, миңа да куркыныч куясың. Аңлады, битте.
Пышағын тақты, кетті, больше мен аны көрмем. Икесін милицияға берерге туры келді, ләкин менің күш бар еді. Хатын қыз қоян күш келе, оларны біріншікті айтты. Менекі де дұрыс түгел. Енді ол бірісі аның мен начальник штабы дайындайды, сол вақытта должность бойынша да дегендей туры келді бір қызыны яқлап. Мен шықтым, қыз егірді, менға енді пышаға қаршысында тұрып. Ошолай классик ұшырақларының бірсідір енді. Біздің жамғаятта ішіре тұрған. И һәм тағын бір әйбірні есеплерге керек. Ең қиын әйбір, мына мұнда ерлер тұра. Өзіңіне болсаң, қаша да аласың, суғыша да аласың. Яныңда хатын қыз болса, сен аяқ қолың бәйленген кебек. Сен қаша да алмайсың. Һәм суғышсаң да, сен әгер жеңілсең, бұл хатын қыз білен нәрсе боласын есеплерге керек. Бұл ең қиын әйбірлерінің бірісі. Бұл шырақта мен әйтер едім, бір ирде, чүнки ол өзі язмышығына турында ойламай, яндағы хатыны мауыл, аның турында да ойларға тиіш. Һәм ол бүтін әйбіріне де қолланашақ. Һәм оларда тизген әлі қолланырға да керектір. Біздің бүгін спортшы егітімізде бар, күншығыш күреш түрлері білен шүғылләнә. Менә сіз шулық ешлерін үйреткенде нендерек тәқдимлер бересіз? Ең бірінші тәқдим, Рифат әфәнді еткенше менің білен келішем. Ол именно бұндай үшірақларға психология яқтан қарарға керек, һәм бұндай ситуацияларны өз тұрмышында бұлдырмасқа. Нешікті болса, шуңа кетерге сөйләшіп мә, бүтән түрліше. Ләкин үшіраштың екен әлігі үшірақ білән. Ни эшләргә? Әгәр дә инде синең менә әйттеләр бит инде, мәсәлән, мөмкин. Иң әһәмиятлесе анда вакыт булмаска мөмкин сөйләшергә. Уйлап торырга хәтта менә балта белән килеп чыкты. Вакыт караганда 80%-дан да сөйләшергә вакыт кына юк түгел. Сөйләшәс килмиләр аларның. Юк, мин килешәм. 80% вакытта. Шуның өчен ишесенең берсе белән сөйләшә алдым. Без монда балаларга сөйләшәбез. Балалар үтерәләр. Ясин кыйнысың кешене. Аның төрле интенсивлыкта булган кешеләргә hücum итү бар, төрле. Әгәр дә ул сиңа корал белән килә икән, салкын коралмы, или ут коралмы, или воздушкамы, анысын күреп бетерә алмасын, ул вакытта әлбәттә монда инде син барлык чикләрне дә бузып эш итәргә тиеш. Һәм Россиядә безнең иң куркыныч мисалларны без инде рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңалыклар телеканалында таянып тапшыру без бүген үзебезнең саклау һәм законга тәкъдим ителгән үзгәрешләр турында сөйләшмәкче булабыз. Дөрестән дә менә соңгы араларда яңгыраган һәм массакүләм мәгълүмат чараларында булган шул ук Хачатурян гаиләсендәге мисалны китерергә буладыр. Зөбәйдә ханым, менә монда ничегрәк карар чыгардылар һәм монда бит инде әлеге кызлар аталарыннан ничәдер еллар буе җәберләнгәннәр һәм алар инде аны үтергәннәр. Менә аларга монда ике төрле яклап карарга була. Икенче канал бик күп ташуларда аларны милли героинялар рәвешенә китереп, теләсә кемне үтергә була икән дигән фикер салды инде. Үзәт әтиеңне дә үтергә була икән, әниеңне дә үтергә була икән дип. Мин моны кеше аңына кирип калырга тиешле мисал дип санамыйм. Кеше аңына кирип калырга тиешле. Ачыклык кертәсе идек, шуңа күрә монда. Ничек карарга була? Алар үзләрен саклап түгел, алар аффект хәлендә дип әйтмәкче булалардыр инде. Шундый нәтиҗә алынгандыр бүгенге көндә. Аффект ничек булсын 35 җиреннән чәнешкән җирдә. Берничектә була алмый ул. Ләкин ни өчендер менә шундый итеп китереп чыгардылар инде бу эшне. Булгандыр, начар кеше булгандыр ул. Аларның меңнән артык кичке клубларга йөргәнче, интернетта утырганчы, аларның мөмкинлекләре бар. Кайда булса мөрәҗәгать итәргә, ниндидер ярдәм сорарга, ни өчен бу хәл килеп чыкканнан соң гына моны шулай итеп эшли башладылар. Һәм бәлки әле үзгәрешләр көткәннән дөрес әйтә, барырга буладыр, полициягә, каядыр укытучыларына, каядыр туганнарына сөйләргә. Аларны менә кыйный башлаганда үтәсәләр, ул әтисе менә без монда җыклаган вакытта үтерү инде ул. Может быть, аларга biraz гына әзрәк биреләр дип кала күрмәсеннәр. Менә шундый булган икән, гаиләдә әнине дә, әтине дә үтергә була икән дигән фикер кала күрмәсен дип мин сикереп төшәрдәй булып карыйм. Ул инде үч алу. Әле ул кеше бәлки җаваплылыкны менә бу очракта киметкән очракта киресенчә бу менә Айсулу ханым әйткәнчә дә арттырмас микән теләкне, әгәр дә менә минем җаваплылык азрак икән, ни өчен әле мин моны эшләмәскә тиеш икән. Һәм менә бу мисал, мәсәлән, ни өчен әле мин кешене үземә чакыртып, шундый гамәлләр кыла алмыйм дигәнрәк фикер калдырмас микән? Ничек уйлыйсыз, Рафил әфәнде? Yok, buna şunun turunda söz yaparız. Bu halde mine bir çağırdık, biz bu halde mine olarını suud kararga tiyiş, yalar
судьями булырга тиеш. Минем уйлаган буенча аларга срок берергә кирәк дип уйлыйм. Потому что мин аларны жәллим. Алар бит инде Язмышлары беткән. язмышлары җиңел түгел, жәллим. Но бу үтереш, бу алар планлаштырып үтелгән хәл бу. Да. Һәм икесенең бергә нинди эффект булырга мөмкин түгелдер инде бу. Ну нинди эффект булсын да җыклаган кешене. Йоклаған кешене үтерер өчен нинди эффект булыр? Тагын бер резонанслы моментны искә төшерик әле. Ансы берничә ел элек булды. Хәзер хәтерләмим түгел. Рәсүл Мирзаев турында ишеткәнсездер. Спортчы, бу инде көрәшче. Монда шулай ук камералардан күренгәнчә, ул шулай ук зур гәүдәле егетне монда сугып бәреп үтерде. Менә бу очракта ничек уйлыйсыз, Руслан әфәнде? Әгәр дә кемдер әйтә, спортчыга гомумән алганда, мәсәлән, шул рингтан тыш кул күтәргә ярамый дип. Ә ул монда үзен сакланучы буларак позиция. Ул бер генә бәрде бит. Теге егет егылып, башы белән бәрелде асфальтка. Шуннан үлде ул. Саксызлык аркасында. Ләкин аерым монда бит бер факторны исәпкә алырга кирәк, аның спортчы булуында. Спортчыларга гомумән ярыймы рингтан Булсын, читтә? әгәр дә киң гәүдәле кеше булса, анарга да сукмаска ярамыйм. Әгәр Димәк, монда да нюанслар бар. Алмаз. Юк, бар әлбәттә. Монда һәрбер очракны шулай карасак, мәсәлән, монда гомумән ул канунга сыймаслык әйбер килеп чыгачак. Шулай бит инде. Аны суд карый. Анда әйтәләр бит, пределы допустимо бар аны. Ничек бәргән, тегеләй булай. Ул бит инде профессиональ спортчы буларак, бәлки үзенең ниен Үз көчен бәяләмәй. Бәлки исерек булгандыр, тагын нәрсә. Төнге клуб янында булган бит ул хәл. Шулай бит. Менә Аннарсын инде тагын безнең шундый ни бар. Ул бит Кавказ халкы вәкиле. Шуңа күрә анарга карата сәяси яктан да миңа калса ниндидер йыгынты да булган, аннарсын тискәре масса мәгълүмат чаралары аша йыгынты да булган күрәсең. Шулай монда спорт җәмәгатьчелеге тарафыннан да әле бик зур. Шуңа күрә бу гади генә эш, гади да түгел инде, әмма ләкин сәяси төсмер алган. Шуңа күрә моны да искә тотарга кирәк. Безнең кызганычка каршы судлар шулай галар менә бу иҗтимагый һәм масса мәгълүмат чаралары йыгынтысы астында эшләргә тиешләр һәм карарлар да чыгара. Ләкин кешеләрдән да тора. Менә бит сез Рифат әфәнде мисалы, ул да спортчы, ул да әлбәттә бәлки күпмедер дәрәҗәдә катнаша алгандыр, ләкин бит ситуациядан чыгу юлы тапкан. Менә Совет вакытындагы без спортчылар идек. Безнең штангистлар секциясендә штангистлар арасында шундый сүз бар иде. Спортчыга гомумән штангистларга кешегә сугарга ярамый, чөнки алар заведомо көчлерәк. Һәм ул сугып имгәтсә, аның җавапчылыгы гади кешегә караганда зуррак булачак. Һәм бу дөрес. Штангистлар вообще алар. Бу дөрес дип әйтергә булмый. Дөрес була үзе башласа спортсмен кеше. Если аны кыйный башлаганнар икән, ул нәрсә булы карап торырга тиеш спортсмен. Табигый яктан кеше булса нишләргә? Мирзоевныкы 2 тиле үзенә ышанган. Бер-берсенә нарвалис. Теге зур, моның алдында бер кичкенә генә малай тора. Бу инде аның кызына да бәйләнгән ялгышмасам. Ул бик инде мин дип уйлаган. Нәкъ шушы ситуация гадәттә кешеләр торган җирдә. Шулай ук чемпион буларак бүтән көченә кулланган көчен. Ул бит аңлаган. Аның ул тренированный, ул приемнарны белә. Бәлки ул үләнгә барып төшкән булса, хәтта асфальтка, бордюрга булмаса, исән дә калган булыр, бәлки бераз имгәнгән булыр. Ләкин ахыр чиктә барыбер аны сакланган дип, аңа бернинди дә җинаят кузгатмадылар. Чөнки теге башлаган. Юк, кузгаттылар. Булды, утырды да ул. Утырды. Сизода ким дигәндә утырды. Рөстәм әфәнде, менә сезнең очракта, мәсәлән, спортчылар әгәр дә шундый хәлгә эләгә икән, нәрсәләр эшләргә киңәш итер идегез? Аягы булса җигергә инде. Да, 101-й прием карате измотать соперника бегом. Зур әйбер, әйтәм бит. Һәм күп очракта йөгерү белән котылалардыр. Әгәр дә йөгерү, мәсәлән, корал тотып сиңа каршы торганда йөгерүп була микән? Юк, икенче әйбер. Инде балаң белән булсаң, мәсәлән. Балалар ана хатын кыз белән булсаң иң кыен. Менә без монда сөйләшәбез, күбрәк сөйләгәнгә гафу итегез мине, чөнки бу минем бик күп еллар буена мине борчып килгән гамәлләр, җинаят кодексында гамәлләрнең берсе суд практикасына караган вакытта да. Менә безнең бүгенге сөйләшүне уйлап калмасыннар, без һөҗүм итә алабыз, һөҗүм каршы як кеше бер нәрсәдә эшләргә тиеш түгел икән дип уйлап карамасыннар ул турыда. Һәр очрак үзенә аерым. Монда бердән бер
чыганак булып, монда бердән бер мерила дип әйтәбез инде, үлчәү чарасы булып, монда эшне караучының, тикшерүченең намусы, квалификациясе һәм җиренә җиткереп эшләүе. Психология ягында, юридик яктан да бик нык тикшереп, башкача мөмкин түгел. Менә мин тагын бер нәрсәне әйтеп узар идем. Менә теге кеше ничек кабул итә бит әле дип. Ул бәлки менә пистолет дип караган дип. Менә бүгенге көндә минем яклавым астында бер кеше утыра, мискин дип әйтим инде мин аны жүләрлеге белән. Бераз салып алганда, юлда тапкан зажигалка, пистолет рәвешендәге. Шул барган җиреннән каршында бер олырак яшьтәге кеше бар икән, теңгә акчам бармы дип сорый. Теге әйтә, юк акчам ди. Өеңдә бармы соң ди. Шулай сөйләшеп баралар булар. Күрсәтә пистолетны. Өеңдә бармы соң ди. Теге әйтә, өйдә бар ди, и баруларын дәвам итәләр. Аннан соң бу үз юлы белән китә. Урам аркылы чыгып, тегесе үз юлы белән өенә кайтып китә. Ни өенә кайтканнан соң шундый хәл булды дип кызына сөйли. Кызы, син курыктыңмы соң дип сорый. Курыктым ди. Мин реально воспринял ди. И бүгенге көндә 162 статьяның 3-нче бүлеге белән анда 12 елга кадәр иректән мәхрүм итеп каралган. Ул шундый әйбәт кеше. Шахматист, гомере буе хезмәт иткән. Ләкин сез беләсез, закон өчен әйбәт кеше дигән сүз юк. Закон өчен әйбәт юк. Шундый юлга чыгып бар әйбәт. Юлга чыгып бирүче кеше түгел. Шаярып кына әйттем бит дип әйтә, ләкин бүгенге көндә хөкүмәтне тора. Шуңа күрә. Апага аңлатсай, шул апага. Менә бу минем зажигалка, мен шаярып кына сөйләшәм. Ул үз юлыннан киткән дә бар. Үз юлы белән китеп барган теге. Шул сөйләшмәү, монда үзенчәлегәндә әйерстә. Сезнең сорауга җавап бирсәк, бу ситуациядә булай эшләргә кирәк, сиңа икенче ситуациядә тегеләй эшләргә кирәк дип однозначно әйтеп булмый. Потому что нинди генә син профессионал булмасаң да стрессовый вакытта кешенең үзен ничек тотканын әйтеп булмый. Карар чыгарганда, Айсылу ханым, ничек уйлыйсыз? Монда закон ягына карарга кирәкме, әллә шулай кешелеклелек һәм ничектер кешенең күңеленә керү дә турында уйланырга кирәкме икән? Менә Зөбәйдә ханым әйтте инде, монда психологик аспектны шулай ук исәпкә алырга кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки әгәр дә менә монда бит инде реаль угроза булмаган, ләкин шул ук вакытта психологик яктан кеше бер урын алган, кабул иткән ул аны. Шуңа күрә мин инде суд уровенендә дип әйтмим, ләкин тикшерүче дәрәҗәсендә психологик моментларны һич шиксез исәпкә алырга кирәк. Аларның сыйфатлары бик түбән. Ике яктан да экспертиза кирәк. Бер психологик риваят сөйләмәле сезгә. Менә Коръән Кәримдә шулай дип язылган. Муса алейһиссалам ул киң гәүдәле, зур гәүдәле кеше булган. Шулай ук Мисырда булганда базарда бер кеше белән талашып, бәреп үтергән аны. Бәргән дә теге кеше үлгән. Аннан соң ул Мисырдан качарга мәҗбүр булган. 11 елны далада йөргән. Шуңа күрә камил кешеләрдә дә пәйгамбәрләр бит инде алар камил кешеләр. Менә шундый очраклар булган. Шуңа күрә алардан һич тарынып булмый. Менә бүген урамга чыктың да, әллә нинди исерек компания эләкте дә, мин берничә тапкыр шулай эләккәнем бар. Берсенә яклап чыктым, мине кыйнаганнар. Яхшы иттереп теге малай качып китте. Мин яклаган егетне мәсәлән. Шуңа күрә монда хәзер уйланып торасың. Килергәме бу кешене, якларгамы, юкмы? Тыкшынмаскамы, тыкшыныргамы? Уйланырга кирәк башта. Димәк, Рафил әфәнде, үзгәрешләр кирәкме, юкмы? Канунга һәм законга. Мен уйлап торам, законга или моны безнең бийек судның пленумынамы нәрсәләр кертергә кирәк. Әйтәмез, игә керәләр, мине талыйлар, шул вакытта мин берәй-бер атсам, мин алар төрмәгә керергә булам. Менә анда кара кирәк. Мине кыйныйлар, тибәләр, үтергән тибәләр, мин шунда чыгарам травматик пистолет, берәүнең аны шул факт бар, күзен бәреп чыгаралар. Бу егеткә 3 ел бирәләр. Нәрсә өчен? Алар аны тибеп үтерәләр бит. Биткәне бит бу хәл. Менә мин әйтәм, нәчектер барбер менә суд карарга тиеш, менә ничек икән, кайсы бит полностью нирәт. Аннары бераз гына җәмгыятьтә ул судны, җәмгыятьтә шул следовательне белергә тиеш. Бу дөрес, бу җул дөрес бара икән, булар дөрестер. Хотя җәмгыятькә бөтенләй шунып бетереп булмый, бик дөрес әйтәсез. Җаны бетереп булмый. Но барбер общественное мнение булырга тиеш. Димәк, үзеңне саклауда монда, Зөбәйдә ханым, нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш? Үзеңне саклауда үзеңне саклау инстинкты беренче таяну ноктасы булырга тиеш. Икенчесе инде андый хәлгә эләгеп, суд тикшерү органнары кулына эләккәнсен икән, юридик яктан бик нык үзеңне якларлык кешеләрне алырга кирәк. Мин монда реклама итеп әйтмим мин аны. Ул бик яннан соң психологик аспектына карарга кирәк һәм тикшерүчеләрдән сорарга кирәк. Ике якнында психологик экспертиза үткәрергә. Бу кешенең чикләре нинди кабул итү буенча? Курку, инстинкт ничегрәк, реакциясе нинди? Һәм һөҗүм итүченең дә һөҗүмгә
душар булганның да. Һәр ике якны тикшерергә кирәк. Минемчә бүгенге көндә законны камилләштерәсе бар дип уйлап утырырга кирәкми, законны тормышка ашыручыларга һәр очракта бик игътибарлы булырга кирәк. Бик дөрес, законга үзгәрешләр керерме юкмы? Моны әлегә төгәл генә әйтеп булмый. Иң мөһиме җинаятьләр саны һәм зыян күрүчеләр саны кимесен дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.